Үзәкне тантаналы ачканнан соң мәктәп буйлап экскурсия оештырылды. Birinci медицина ярдәме күрсәтү комплектлары белән эшләү бик мавыктыргыч булды. Йөрәк тибеше туктаган. Укучы аңа ошыгыч ярдәм күрсәтә. Менә монда чиек табабыз, 2 бармак алга алабыз и басабыз. Дөрес итеп бассаң, менә монда яшел төс яна. Монда Мөникенне Татар Каргалы мәктәбе моңа кадәр күргәне булмаган. Укучылар ярдәмне дөрес күрсәтәме? Махсус индикаторлар янып бәя бирә. Ә инде кыенлыклар булганда укытучылар ярдәмгә килә. Бу манекеннар белән без 8-9 сыйныф балалары белән эшлибез. Татар Каргалы мәктәбендә 670 укучы белем ала. Яңа җиһазлар тормыш иминлеге нигезләре классында гына түгел. Иң зур яңалык исә авыл мәктәбендә робот техникасы классы. Сакмар районының социаль мәсьәләләр буенча хакимият башлыгы урынбасары Виктор Плотников балалар белән бергә робот техникасы дөньясына чумды. Алина белән Алсуны робототехника кызыксындыра. Меня там ясарга төрле станция, башня, самолет. Һәр бала үзенә планнар да кырган. Беренче медицин ярдәм күрсәтергә, шахмат уйнарга, медиа продуктлар белдерергә өйрәнербез. Замана балаларын әлбәттә компьютер кызыксындыра. Минем иң яраткан компьютерда эш. Төрле рәсемнәр, проектлар ясыйм. Технология кабинеты зонасы укучыларның инструментлар белән эшләвенә, үзләштерүенә исәпләнгән. Маугып шахматта уйнауларын карадылар. Сакмар районы ярышларында мәктәп командасы алдынгылар рәтендә. Үзәкнең үстесе логотипы бар. Точка роста өчен без специально брендбук буенча заказать иттек футболкалар, блокнотлар, ике төрле размерда, берсе ак төстә, берсе кызыл төстә. Точка ростының үзенең требованиясе бар по брендбуку. Шуның өчен төсләре дә үзенеке булды. Бу информатика кабинетына кайтарылган җиһазларның бер өлеше генә. Фотоаппарат алдык һәм аның штативы. Бу булачак медиа зонада. Безнең телестудиябыз бар мәктәпнең үзенеке, операторларыбыз бар, корреспондентларыбыз бар. Без снимать итәбез үзебезнең передачаларыбызны нагасына өчен саны социаль челтәрләрдә күрсәтәбез. 3D принтер, шуннан соң квадрокоптерлар була. Үсеш ноктасы программасы Мәгариф илкүләм проекты нигезендә тормышка ашырырга Сакмар районы авылларында хәзер 2 мәктәпкә яңа җиһаз урнаштырылган. Бу авыл мәктәпләрен шәһәр дәрәҗәсенә күтәрү өчен эшләнә. Россия Мәгариф министры Сергей Кравцов онлайн марафон барышында әлеге мәктәпләр ачылышына үз фатихасын бирде. Бүген Оренбур өлкәсендә үсеш нокталары барлыгы 42 мәктәптә ачылды. Балалар өчен яңа технологиялар дөньясына юл ачык. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар.